Гыйлем проекты, гыйлем сайты инде ул күптән түгел эшләп китте. Ул инде Гыйлем.про дигән адрес буенча урнашкан. Аның төп максаты татар телендә фәнни популяр контент төзү, татар телендә фәнни популяр мәкаләләр әзерләү, татар телендә видео дәресләр, аудио язмалар, фән кавалашлы һәм инфографик материаллар әзерләү. Безнең төп хыял, төп максат ул татар телен фән теле буларак яшәтү. Шуның өчен без инде фәнни популяр булган материалларны тәрҗемә итәбез, булмаган үзебез тудырабыз. Алга таба безнең булган максат инде ул татар телендә онлайн уку йортын, онлайн лицей һәм онлайн университетны ачу. Шуңа таба барабыз һәм инде шуның өчен без бүген үзебезнең галимнәр белән очраштык, күрештек, инде ничек эшләп була, нинди проблемалар бар әлегә, нәрсә инде эшләнгән, шуларны ачыклар өчен һәм инде шуларыбыз киләчәктә безнең бу хыялыбыз чынга ашыр дип.